Анкарада көндүзгү саат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгін 2026 елның 16 марты дүшәмбе сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Коръән аятләре һәм татарча мәгънәсе, соңгы хәбәрләр һәм театр яктылыкка нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Йосыф Алтынашыга әзерләгән Ногайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Топчуызды Коръән Кәримнең Гыймран сүрәсенең 145-нче алып 148-нче кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Аллаһтан хәбәр иңмәенчә һичбер кемгә әҗәл килмәс. Үлем тәкъдирдә язып куелган сәгатьтә генә килер. Кемдә кем бу дөньяда ниғмәт савап теләсә, бирербез. Кем исә ахират савабын теләсә, аны да бирербез. Без шөкер итүчеләргә әҗир бирәбез. Ничә пәйгамбәрләр килеп китте. Алар белән иң куеп, күпме мөкминнәр җихад юлында орышты. Алар Аллаһ юлындагы көрәшләрдә куркаклык, вак җанлылык күрсәтмәделәр, дошманга буйсынмадылар. Аллаһ чыдамнарны сөя. Менә алар әйткән сүз: «Я Раббыбыз, безнең гөнаһларыбызны ва эшебездә хәттин ашкан хаталарыбызны ярлыга. Сугышканда төз буыннарыбызны ныгыт,
Кафирләр горухына каршы безгә ярдәмче бул дигәннәреннән башка сүз юк. Ниһаять, Аллаһ аларга һәм дөнья ниъмәтен, мал, шәрәф, дан, шөһрәт һәм ахират савабының гүзәллеген бирде. Аллаһ игелекле гамәлле булганнарны сөя. Мөхтәрәм шәрәфсез, Коръән Кәримнең Гыймран сүрәсенең 145-нче алып 148-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. АКШ башы Дональд Трамп Иран ябып куйган һәм дөнья күләм нефть ташу өчен зур әһәмияткә ия булган Ормуз бугазын яңадан ачырга берлектә илләр ярдәм итмәсә, НАТОның киләчәге бик начар булачагы турында искәртте. Бер интервьюда ул Иран ярлары буйлап кайбер начар актерларны тәэсирсез хәлгә китерү өчен минадан чистартучы көймәләр һәм хәрби кораблар урнаштырырга чакырды. Стратегик су юлындагы транспорт хәрәкәтенең өзелүе дөнья күләм энергия бәяләренең тиз күтәрелүенә сәбәп булды. Трамп АКШ Украинага Русиягә каршы сугышта ярдәм иткән кебек, Авропа берлектәшләренең дә бугаз иминлеген тәэмин итәргә булышырга тиешлегенә басым ясады. Ул бу юлдан файдаланучы илләрнең аны саклау өчен финанс яктан өлеш кертергә тиешлеген әйтте. Иран тышкы эшләр министры АКШ һәм Израиль белән дәвам итүче конфликт вакытында һөҗүмнәрнең АКШ белән бәйле булуын тикшерү өчен төбәк илләре белән уртак тикшерү комитеты төзергә әзер булуларын әйтте. Бер интервьюда Аббас Аракчи Иранның һөҗүмнәре үзенә каршы һөҗүмнәргә җавап итеп АКШ базаларына һәм төбәктәге мәнфәгатьләренә юнәлтелгән булуын сөйләде. Аракчи шулай ук АКШ һәм Израильнең гарәп илләренә билгеле бер нокталардан һөҗүмнәр башлавын күрсәтүче күзләү мәгълүматлары барлыгын, Иранның бернинди тыныч халык яки торак пунктларны нишанга алмавын белдерде. Ак йортның өлкән икътисади киңәшчесе АКШның Иранга каршы хәрби операциясенә якынча 12 миллиард доллар сарыф итүен әйтте. Өлкән киңәшче Кевин Хассет CBS News каналына бусаннарга Израиль белән берлектәге операцияләрендә керүен, ләкин атналарча дәвам итүе көтелүче кампаниянең тулаем күпмәгә төшәчәге әлегә билгеле булмавын белдерде. Элегрәк Пентагон фаразлары сугышның беренче 6 көнендә чыгымнарның 11,13 миллиард доллардан артып китүен күрсәтте. Ил идарәсе сугышның икътисадка зыян китермәячәген яки Конгресстан ашыгыч өстәмә финанслау таләп итмәячәген раслый. Израиль үзенең резерв гаскәриләре санын хәзерге 260 меңнән якынча 450 меңгә кадәр арттырырга планлаштыра дип хәбәр ителә. Кан телевидениесе хәбәр итүенчә, бу тәкъдим Ливанда киң күләмле җир өсте операциясенә әзерлекне күрсәтә. Мобилизация планы тиздән министрларга һәм Израиль парламентына тәкъдим ителәчәк, бу төбәктәге киеренкелекнең артуын чагылдыра. Русиянең җирле вәкаләтләре дүшәмбе көнне илнең көньягында бер нефть саклагычының кешесез һава аппараты һөҗүменнән соң яна башлавын белдерде. Вакыйга Краснодар төбәгендәге Лабинский шәһәрендә була. Вакыйгада яралану очраклары теркәлмәгән, гадәттән тыш хәл төркемнәре янгынны контроль астына алырга тырыша, зыян күләме турында төгәл мәгълүмат бирелмәде. Пакистан якшәмбе көнне ясаган белдерүендә Талибан җитәкчелеге белән артучы киеренкелек мөхитендә Көньяк Әфганстандагы хәрби объектларны һәм террорчы сыену урыннарын утка тотуын җиткерде. Иминлек чыганаклары операциянең Кандahardагы бер техник ярдәм ноктасы һәм җиһаз саклау объектын нишанга алуын белдерде. Икенче бер һөҗүмнең исә Кандahar якынындагы бер туннельгә бәрүе әйтелде һәм вакыйтлар җиткергәнчә бу туннельне Әфганстан Талибаны белән Тахрики Талибан Пакистан дип аталган оешма куллана. Бу соңгы хәбәрләр иде. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без тузанлы сәхнә утлары астыннан күтәрелгән бер кыюлык хикәясенә тукталабыз. Төрек хатын кызының сәхнәдә булу көрәшенең беренче адымы, ягъни театрыбызның һәм төрек сәхнәсенең тәүге хатын-кыз актрисасы Афифә Жәлә турында сүз барачак. Афифә Жәлә театрга булган мәхәббәте өчен дөньяга каршы чыккан исем. Ул сәхнәнең беренче нуры, төрек театрының батыр йөрәге. Афифә Жәлә 1902 елда Истанбул үзәгендәге Кадыкөйдә туган. Башлангыч белемен ул Истанбул кызлар сәнгать мәктәбендә алган, ләкин аның йөрәге башка бер мәхәббәт белән тулыланган — сәхнә тылсымы.
1918 елның 10 ноябры Дарул Бедаи беренче заманча төрек театры ишекләре бу яшь хатын-кызның хыялларына ачыла. Ул кастингны зур уңыш белән үтә. Аның тавышы тикшерү бүлмәсендә яңгырап, Көндәш пьесасындагы Ләйлә образын җанландыра. Афифәнең гаҗәеп уены аңа стажер актерлар составына кушылу юлларын ача. Ул инде яшь кыз гына түгел, тарих юлын үзгәртәчәк сәнгать сәяхәтчесе. Чыннан да ул көнне Афифә институтка кабул ителгән 5 мөселман хатын-кызының берсе була, ләкин дәрте аның өендәге тынычлыкны шунда ук җимерә. Гаиләсе бу хәлне ишетеп бик нык тетрәнә. Мондый хөрмәткә лаеклы һәм традицион гаиләнең кызы ничек актриса булырга тели аласың? Апасы Бәхия ул көннәрне булай дип искә ала. Без шул кадәр гаҗәпләндек, шул кадәр ачуландык, мондый хәлнең була алуына ышанмадык. Гаиләнең карары катгый. Алар Афифә белән элемтәне тулысынча үзә. Әнисе кызының хыялларын тыныч кына хупларга тырышса да, әтисе моңа катгый каршы чыга. Шулай итеп Афифә өчен театр сәхнә генә булудан туктый, ул хәтта гаиләсен югалту бәясенә булса да иреккә илтүче юлга әйләнә. Сәнгатьче гаиләсе белән аерылышырга мәҗбүр була. Һәм ул көткән мизгел ниһаять килеп җитә. Төрек театры тарихында инкыйлаб дип атарлык вакыйга. Ул кичне Кадыкәйдәге Кышка Аполлон театры кыюлык үрнәге күрсәтә. Афифә ханым Җәлә тәхәллүсе астында беренче тапкыр сәхнәгә чыга. Ул Хөсәен Суатның Ямаулар пьесасында әмәл ролен уйный. Шул вакыттан башлап Афифә төрек театрында беренче хатын-кыз актриса була. Күп санлы авырлыкларга карамастан ул сәхнәгә чыга. Тамашачылар аны зур мәхәббәт белән каршы ала. 6 елдан соң ул шул кичтә кичергән хисләрен Рафик Әхмәт Сәвәнгилгә булай дип сөйли. Бу минем чын күңелдән бәхетле булган мизгелем иде. Мин сәнгать җаныма биргән сәрхүшлектә идем. Спектакльдә елау күренеше бар иде. Мин анда чыннан да шиксез шатлыктан еладым. Аннары алкышлар яңгырады. Алкышлар, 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 пәрдә ябылды, аннары тагын ачылды, чәчәкләр кочагы белән китерелде. Сәхнә артында аны көтеп торган язучы Хөсәен Суат бәй яшь сәнгатьченең маңгаеннан үбә һәм тарихта калырлык сүзләрне әйтә. Сәхнә безгә фидакарь артист кирәк иде. Ул артист син. Афифәнең Аполлон сәхнәсендә кабат чыгыш ясаячагы игълан ителгәч, зур зал тулып ташый. Барысы да бу кыю кыз Җәләне күрергә тели. Афифәгә нибары 18 яшь була. Ул төрек театрында революция ясый. Беренче тапкыр төрек кызы төрек ираты белән сәхнәдә янәшә иде. Ләкин ул көнне алкышлар тавышы тиздән кычкырулар һәм авыр аяк тавышлары белән алышына. Театрга баскын ясыйлар. Сәхнә артыннан пышылдау ишетелә, полиция килә. Афифә сәхнәдә туктап кала, алгы пәрдә тиз генә ябыла, сәхнә артында шунда ук шау-шу башлана. Әрмән дуслары Кынар ханым һәм аның юлдашлары тиз арада Афифәне арткы ишек аша яшерен рәвештә чыгарып җибәрә. Хөсәен Суат һәм Әхмәт Нури бәй офицерларны ишек төбендә тоткарларга тырышканда, Афифә полициядән кача китә. Ул төнне шәхесе билгесез булган яшь дусты белән Үскүдәрдәге өенә сыена. Ләкин сәхнә утлары астында балкыган яшь хатын-кыз соңрак полиция бүлегендә була. Сәхнәгә чыгу бик кыйммәткә төшә, ләкин Афифә моның өчен түләргә әзер иде. Ни өчен соң, ни өчен бу бөек талант полиция бүлеге почмакларында кала? Чөнки ул елларда төрек хатын-кызларына сәхнәгә чыгу бөтенләй тыела. Сәхнә бары тик мөселман булмаган артистлар өчен генә ачык. Афифә Җәлә бу каты социаль табуга бер үзе каршы чыга. Ул актриса гына түгел, ә азатлык өчен көрәшүче дә иде. Басым, тыюлар һәм исәпсез полиция рейдлары. Ләкин Афифә сәнгатькә булган мәхәббәтеннән бер кайчан да баш тартмый, һәм ул түләгән бәя бик югары була. Көчле стресс аның тәнен, җанын арыта. Ул хыялларның иң чәчәк аткан чорында бу дөнья белән хушлаша. Аңа нибары 39 яшь була. Ләкин артистның китүе ахыр түгел иде. Афифә Җәлә үзеннән соң киләчәк меңләгән яшь хатын-кыз актерлар өчен зур юл ача. Бүген сәхнәләрдә яңгыраган һәр хатын-кыз тавышы аның беренче кыю адымының яңгыравы. Төрек театры аңа рәхмәтле. Сәхнәнең беренче нуры һәр вакыт балкып торачак.
Muhterem tınlauşular, bugün sahnenin tövgü nuru Afife Jale turunda söyledik. Ul üz gümürü beraberinde yona yol düşedi. Ul Türk hatın kızlar için sahne işiklerini açtı. Ul aktrisana tügül, revolüsyoner da bulaldı. Bu hikaye yaş artistlarımız için en zor ilham şığanağı bulur dip ümitlenemiz. Ul qabızgan ut sizning yolunuzna her vaqt yoqtirsin. Teatr yoqtılıqqa, nurğa ilti. Nogayça nasihatler. Bek sıylı tınlavuşlarımız buymayan sırlar kaznası oraza baresinde haberlasamız. Şerepli ay Ramazan'dın neşe sırman gayası var. Tağı bir köp hikmeti yaşavımızga karagan. Su hikmetlerden biri em Ramazan'da oraza bizge bari dari bolgan. Ne gedese oraza maddi em manevi faydalarman periz bolgan. Yev işken alimizde nefis daim serbest kalsa, gevdemizin savlığına bek köp zararları bolgan. Aram alal demeden tapkanlarını yutsa, manevi yaşavlarga tuğradan zehir bolgan. Kalp akıl yanlarga nefistin boysunuvu kaçse de kıyım bolgan. Nefis basına buyruk yaşap, itaattan erek kalsa, basını tige berip tizgindi kolga alsa, taga soga minilmez, özü insanga mingen. Bizdi özü tilegeni, sonu yehennemge bargan, neşe yaman yol bolsa, eş ayamay aketken. Nav Ramazan-ı Şerif'te oraza tutkan insan, bir yaktan bir türlü periz bolgan açlıkka, alışkandığın kasında, emir tınlavdı em yürengen. Bir yaktan zavallı mide, az üstüne az aşamay, arımay tınış kalganga, orazalı insanlar, marazlardan erek kalgan. Başka betten em karansa, kudaydığın parız emrine ora zaman uygan insan, alalga kol uzatbay, bir zat yemey turganga, aramlardan tartınuga, akıl em dinden kelgen, emirlerde tınlavga, alışıp kuvat tapkan, manevi yaşavını bızbay saklap korşalagan. Başka bir sır taga insanlardan köbü em bek köp vakit aç kalgan. Soğus bolsa ya da kıtlık aşayaganı zor tapkan. Ele sonday kıyın aller basına kelse insandın orazada alışkanga yengil kelip katlangan. Oraza son işün her türlü kıyınlıkka sabır etip katlanuga aldıdan idman bolgan. Ramazanda bir insan köbünçe 15 saat, sarasınga turmay kalsa savlay 24 saat ora zaman aş kalgan. Bir ay daim aş kalganga bası mыңınlıkka tüsse dayanıp sabır kılgan.
İnsanlarda musibetli bir kattaga arttırgan sabırsızlık marazına, algasav insanlarga oraza dari bolgan. Mide fabrikaday bolsa, müşeler kızmatçı bolar. Sosu midege baylı baska neşe müşeler var. Nefis eğer ötüşü bir ayda kündüzde tatil etip boş kalmasa, sosu kızmatçılardan ember müşelerdin ibadetin mıttırıp özümen eylep turgan. Bärisini emir aslında ıslay verip ıngaytkan. Oraza tutsa insan, müşeler serbest kalgan, midege yesir tüsböy, taqatka fırsat tapkan. Oraza tutulmasa mide daim islep turgan. Gürültüsü kasında ortalık toz duman bolgan. Bärisinin közünü özü üstüne tartıp, biyik kulluklarını muvakkat mıttırgan. So sebepten burungudan na vakitka kelgeşe bir köp veli insanlar ükön dereceler üçün yev işkenlerin az tutuğuga özlerini alıştırgan. Nav sebepten orazada kalp, sır, ruh, akıl Allah üçün ibadetke kötörüsü fırsat tapıp bek köp derecemen nurga em manevi peyizlerge masar bolup daimi tetim em huzur tapkan. Mide yılasa tagı müşeler külüp turgan. Orazadın sırlarını terençe emkengeyti bildirgen ükön alimdin aytkanından kalganlardı. Keliyek yumalarda tagı söylögöndü nasip etsin Rabbimiz Rahman Kuday. Sağlıkman kalınız. Noğayça nasihatler. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerçen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa tığınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozan vakıtı bilen gündüzgü saat 2'de 19 metrlik kıskatılığının 15.360 kilo kesişliğinden Türksat 3A hem Türksat 4A yerçine bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vakıtı bilen saat kişke 8. ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinne qoşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tığınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhtaram tыңlаучылар, bizning adres latin harflari bilen PK33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06-443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt@trt.net.tr. Elega biz sizin bilen sağollaşabız. Efirde kilesi şoşoya kadar.